Республикабызда бердәм агач утырту акциясының көзге этабы бердәм төстә старт алды. Икелекле акция 25 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Актаныш районында әлеге акцияга беренчеләрдән булып керештеләр. Актаныш район үзәгенең Салих Хәснияров урамында беренче имәузда район башлыгы Энгел Фәттахов, башкарма комитет җитәкчесе Илшат Габделхаев белән берлектә технологик техникум укучыларына өлге күрсәтеп, хисапчылыкка укучы яшьләр белән чыршы үсентеләре утыртты. Район белән әзерләнеп бик матур төстә шушы айлыкны башкарып чыгарга безгә. Хәзер бит технологиялар үзгәрә, техникалар икенче. Кайсыдыр ки кечкенә 10 сантиметрдан үсентеләр утыртасы юк, зоррак агачларны да утыртып, рәхәтләндереп аларны үстереп җибәреп була. Район үзәгендә һәм авылларда агач утырту өмәләре ай дәвамында барачак. Район үзәген чыршылар иленә әйләнеп бара дияргә мөмкин. Соңгы елларда Актаныш авылында 5450 төп чыршы, 1835 төп нарат утыртылган. Ремонт техника станциясе бистәсенә чыга торган дамбаның зират арты, Гамил Авзал, төзүчеләр урамнары, 50-нче бистәгә чыга торган Салих Хәснияров урамындагы күпернең тирә-ягын ылыслы агачлар бизи. Зәңгәр чыршы агачлары Тынычлык урамында да матур гына үсеп килә. Буян Дәүләтов урамына салынган җәяүләр юлынан атлаганда юлчыларны юкәләр азатып кала. Һәрберебезнең ихата бар, урамаллары бар, ындыратлары бар, бакчаларыбыз бар. Шул вакытта эшләгән җирлекләр бар. Аларның мәйданнарын агачлар белән бизәргә була. Гомумән, үзебезнең генераль планны бозмаенча, район үзәге Актанышның матур итеп, аны яшелләндерү өстендә актив катнашсак иде. Актанышта утыртылган барлык агач үсентеләре әллә кайда түгел, районның югары багады питомнигында үстерелгән. Фанис Фахаматов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде.